Исәннәрмесез? Әссәләмәгаләйкүмнәр, газиз татар халкы. Сезнең игътибарыгызга яңа эксперименталь тапшыру. Без Нурбәк белән, Нурбәкне һәммәгез дә беләдер, Аллаһка шөкер. Нурбәк белән сезгә яңалыклар укыячакбыз. Киттекме, укып карыйбызмы, Нурбәк? 25 миллион сум урлап качкан Луиза Хайруллина белән аның иренә карата тикшерү эше төгәлләнгән. Так, стоп, алай түгел. Синең кебек һәркемдә укый ала. Әйдә, без әзгенә җанландырабызмы соң бу әлеге тапшыруны? Эксперименталь рәвештә дидек бит инде, әйме? Әйдә, нәрсәдә булса эшлибез. Беләсең, нәрсә эшләргә? Беләбез, әлбәттә, безнең монда биремнәр бар. Кадерле тамашачылар, үзегез күрәсездер, монда 4 бит бүленгән шулай безнең 4 өлешкә. Ханда инде бу бүленгән өлешләрдә безнең биремнәр бар. Нинди биремнәр икәнен сез хәзер үзегез күрерсез. Тартып чыгар, Нурбәк. Әйдә. Бабай кебек укырга. Ага. Саламат шәһәрендәге банктан 25 миллион сум акча урлап качкан кассир Луиза Хайруллина һәм аның иренә карата ачылган җинаять эшен тикшерү тәмамланды. Хәзер Луизаны 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итеп 1 миллион сумга штрафка тартырга мөмкиннәр. Шундый шәп укыдың, бабаем. Бабаем, шәп укыдың. Штрафларны түләмәүче йөртүчеләр машинасыз калырга мөмкин. Биремне тартып чыгарам. Әйтәйдә, кем кебек? Порно актер кебек укырга кирәк. Юху! Киттек. Юхиди юлда тиз йөрергә. Әмма штрафларын түләргә теләмәүче йөртүчеләр белән көрәш юлын тапкан. Тагын. Суд приставлары һәм федераль салым хезмәтләренең бердәм базасы кагыйдә бозучыларны вакытында ачыкларга һәм аларны тиз арада җаваплылыкка тартырга ярдәм итә. Шәбәк итә, Роберт, шәбәк итә, Роберт. Мен моны порно актер белән сыртып ал. Әйдә, бабай белән һәм порно актер белән сыртып алабыз. Нинди бабай икән әйтелми, шуңа күрә нитмәгез, ачуланмагыз безгә. Тәтеш районында яшәүче психик тайпылышы булган бер ират полиция хезмәткәренә сәнәк белән ташланган. Так, стоп. Хәзер инде биремне тартып чыгар. Әйдә. Микки Маус кебек укырга. Микки Маус ничек сөйләшә ул? Пи-пи. Эй, салам, Нурбәк. Полицейскийне күргәч, сәнәк тоткан баш кисәр аның хезмәт машинасының көпчәкләрен тишкән. Аннары ул участковыйны үзенә ташланган. Бәхеткә хокук сакчысы борылып өлгергән һәм сәнәк машинага эләккән. Полиция хезмәткәре кисәтү ясап, һавага салкын коралыннан аткан. Салкын коралыннан атып буламыни? Яра алган баш кисәр хастаханәгә узатылган. Әлеге хәл буенча тикшерү бара. Ничек салкын коралдан атып була? Салкын корал, ул холодное оружие. Это огнестрельное булырга тиеш. Огнестрельное. Ут коралы, я. Без алга таба дәвам итәбез, һәм инде биремне алам. Давай, алдым, күрсәтмим, син укыйсың. Фирдус Тямаев кебек укырга кирәк. Давай, карыйбыз. Дәүләт тагын 50 мең акча бирмәкче ди. Фирдус Мишәрме? 50. Ой, да, Мишәр. Ой, 50. Әйе, бу тамалы. Спорт белән шөгыльләнүче балалары булган әти-әниләргә һәм опекуннарга 50 мең сум күләмендә пособие бирелү ихтимал. Сайра сандугач. Әлеге закон проектын Россия Федерациясы спорт министрлыгы әзерләгән дип яза. Утру ру сайты. Дама? Да. Юлдыз Турно. Нинди акция? Все, булды. Темаев.
Құрайлы Нұрбек, біздің әлгі эксперименталь тапшыруымыз бұтақ көбей келіп шықты ма? Әлі енді бұтақ көбей. Әпши? Сол болығыз. Бляха мұқ Мемет Фирдус. Мемет парадис түгіл бет енді, ләкин не? Нәрсәдә булса... Сен әлі Фирдус Тямаевның кім екенін білесің қыт? Мен аның кім екенін де білмеймін. Фирдус кім соң? Ну... Не... Не, пародия ұстасы. Пародия ұстасы? Yok енді жыршы. Жыршы? Не... Мен тегі эстраданы бек көзәтіп бар ма? Білмеймін. Білем, мұныға Фирдус көрсе? Фирдус көрсе? Білесің нәрсе, Фирдус көрсе ме мұны? Сені бір нәрсе болмайшақ. Афу етіне мен білмәдім сенің кім екенін. Әне танышық. Здорово. Нұрбек. Здорово, студенты. Роберт. Нұрбек һәм Фирдус. Нұрбек, Фирдус һәм Роберт. Әйдә бір тапшырасық. Әйдә. Танышырбыз.